Alдағы кытлау хатыбыз Иске Зеленое авылына аша. Бүген үзенең алтын юбилейын, 50 яшь тулу көнен хөрмәтле якташыбыз Латыпов Рамил Равил улы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан яраткан хатыны Зөлфия Каюмовна, улы Ренат Рамилевич, кызы Регина һәм килене Лилия кытлылар. Үз туган җиренә нык гашык булган кешеләр кем ул дисәгез, безнең газизыбыз белән танышасы бар сезгә. Туган авылында калып, үзенең крестьян фермерлык хуҗалыгын булдырып, гаиләсенең башлыгы булып, авылына, гомумән районына таяныч булып, матур гомер кичерә ул. Яраткан кешебезне бүген күркәм юбилее белән кытлап, иң җылы теләкләребезне генә җиткерәсебез килә. Гомеремнең иң бәхетле мизгелендә очраткан җан юлдашым. Бар күңел борчуларымны да аңлый алган яраткан ирем. Безгә бар яктан да үрнәк булган яраткан әтиебез. Бүген синең матур туган көнең. Ниләр генә булмасын, арабызда нинди генә мөнәсәбәтләр булмасын, син гомер буе мине аңлый алган иң беренчедән якын дустым, яраткан кешем булдың. Мин аңа мең рәхмәтле, чөнки гомеремнең бизәге балаларыбыз өчен ул чын әти була алды. Ул һәр вакыт безнең нык терәк, нык таяныч. Без аны хөрмәтләп, ихластан сөеп яшибез. Кадерлем, рөхсәт ит юбилеең белән кытлап, иң мөһиме нык исәнлек теләргә. Исәнлегең булса, барысы да булыр Алла бирсә. Бәхетең мул булсын. Бел, сине һәр вакытта яратып, хөрмәт иткән кешеләрең без ул. Әллә синең күзең, әллә назлы сүзең гомерлеккә сеңде күңелгә. Син гомерем буе минем алтын нурым, ал кояшым тормыш күгемдә. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Кадерле әтиебез, бу тормышта ни белгәннәребез синең өйрәтүең ярдәмендә. Син безне эшләргә дә, кешеләргә карата гадел булырга да өйрәттең. Без синең алда мең бурычлы. Киләчәктә дә әниебез белән аныкларыңны иркәләп үстереп матур гомер кичерергә язсын сезгә. Ә инде без үз чиратыбыздан синең йөзеңә кызыллык китермәскә тырышырбыз. Әтиебез, әзрәк тынып ал да, утыр әле килеп яннарга. Бүген керсен олы шатлык белән тынычлыгы синең җаннарга. Бик күп еллар безнең яныбызда яшә әле биреп дәрт, көчен, җаныбызны өзеп бирергә дә жәлләмәбез әткәй синең өчен. Кадерле Рамил Равилевич, тормыш иптәшегез Зөлфия апаның назлы мәхәббәте, ягымлы карашы, җылы хисләре гомер дәвамында бүгенгечә сезнең күңелегезне канатландырып торсын. Балаларыгызның хөрмәте һәр гамәлдә ышаныч һәм көч бирсен. Тормышыгызны хәзерге матур, күңелле җыр сыман бизәп торсын. Yüreğim türünde, bil canım seni